Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева. Исәнмесез? 30 меңнән 200 мең сумга кадәр штраф яный. Эт хуҗаларын штрафка кайсы очракта тартырга мөмкиннәр? Эссе көннәр дәвам итә, кояш нурларыннан ничек дөрес сакланырга? «30 мең сум этен урамда ташлап калдырган кешегә шул күләмдә штраф салыначак. Инде эте кешене тешли икән 200 мең сумга кадәр түләтергә мөмкиннәр. Административ хукук бозу буенча кодекска шундый үзгәрешләр кертергә ниятлиләр. Эт хуҗалары моңа ничек карый, Лилия Хәбибҗанова ачыклады. Дай 5. Тери кушаматлы эт шаян һәм бик дустана мөнәсәбәттә ди хуҗасы Дмитрий Хабзеев. Шуңа да карамастан җәмәгать урыннарында аны бәйдә йөртергә тырыша. Узып баручы кеше котыртып бәла каза килеп чыгу ихтимал ди. Нәтиҗәдә эт хуҗасы гаепле булып калачак. Смотря какие люди, то есть если покусает, например, агрессор, человек, который подошел, сам напал на хозяина, можно сказать, или на собаку даже, то нужно справедливое разбирательство устраивать. Потому что не просто так наказывать всех подряд по тому, как написано, а разобраться, кто прав, кто виноват. Дәүләт думасы депутатлары усал этләр тотучыларга карата штрафларны катгыйландырырга ниятли. Әйтик, эт берәрсен тешли икән 200 мең сумга кадәр штраф каралган. Хайванын урамда ташлап калдырса, 30 мең сум түләргә туры киләчәк. Юрист фикеренчә, әлеге чара сукбай этләр санын киметергә мөмкин. Тик системасы гына уйланып бетмәгән. Не совсем понятно, как будет реализовываться закон о брошенных домашних животных на улицу. То есть у нас на сегодняшний день идентифицировать каким-то образом животных хозяину, это не получается. У него нет никакой там паспорта с собой не носит, он не разговаривает с собакой, он не может об этом ничего сказать. Яңа штрафлар кабул иткәнче этләрне теркәү мәсьәләсен хәл итәргә кирәк дип саный белгечләр. Шулай да кертеләчәк үзгәрешләргә кайберәүләр хәзер үк сөенә. Административ хукук бозу кодексына үзгәрешләр ел азагына кадәр кабул ителәчәк. Лилия Хәбибҗанова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Әгәр сездә борчып торган проблемагыз яисә шатлыклы хәбәрегез булса, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51 31 31 номерым тәүлек буена эшли. Хәбәрләрегезне WhatsApp аша да юллый аласыз. Фото һәм видеоларыгызны 8909 311 31 31 номеры буенча көтеп калабыз. Дәүләт Советы составында Рөстәм Миңнехановның вазифасы Татарстан Республикасы президентыннан Татарстан Республикасы башлыгына үзгәртелгән. Россия президентының тиешле күрсәтмәсе хукукый мәгълүмат порталында урнаштырылган. Шунысында билгеләп үтәргә кирәк, Россия субъектларында җитәкчеләрне президент дип атаудан тыя торган Россия субъектларында ачык хакимият оештыруның гомуми принциплары турындагы закон төбәк законнарын федераль законнарга яраклаштыру өчен күчеш чорын күздә тотам. Татарстанда мондый эш 2023 елның 1 гыйнварына кадәр дәвам итәчәк. Чаллыда һава торышы 30 градустан артып китте. Мондый температура атна азагына кадәр булачак дип ышандыра синоптиклар. Шәһәрдәшләр исә вакытларын бушка уздырмый. Тиешсез урында су кыена, кояш нурлары актив чакта кызына. Әмма мондый игътибарсызлык ахыр чиктә сәламәтлеккә зыян салырга мөмкин. Кояш нурларыннан ничек дөрес сакланырга Лилия Хәбибҗанова ачыклады. Җәмилә Алиева Чаллыга күптән түгел Дагестаннан күченеп килгән. Шәһәребезне хәзер ныклап өйрәнә. Бүген ул яр буена төшәргә булган. Ни кызганыч, кояш астында кызынырга яратучылар бик күп ди ул. Есть, которые любят загорать, есть, которые нет. Но обычно у нас туристы бывают с Москвы. Вот в этом году вообще тоже много их. Но они вот так же загорают. Чаллы халкы эссе җәйгә су сыккан күрәсең. Иртәнге якта яр буе ял төшәләр белән тула. Кичкә бирдә бөтенләй алма төшәр урын калмый. Берәүләр кызына, икенчеләре су кыена. Я прихожу в половине 10-го, для меня это вполне комфортно. Конечно, в идеале приходить бы в 8. Взрослые люди, я смотрю, рано приходят, а вот молодежь с маленькими детьми, увы, к сожалению, приходит, я считаю, что ближе к обеду. Әмма эссе һава кайбер кешеләр организмына тискәре йогынты ясарга мөмкин. Айруча өлкән яшьтәге кешеләр, булачак әниләр һәм балалар куркыныч астында. Табиб Николай Зотов әйтүенчә, йөрәк-кан тамырлары авырулары, неврология һәм онкология белән интегүчеләргә дә кояш астында йөрү киңәш ителми. Происходит обезвоживание, как правило, а дефицит жидкости в организме и микроэлементов может приводить в том числе к потере сознания, коматозным состояниям и провоцировать судорожный синдром. Если есть возможность в самый пик в жаркие часы, примерно с 11 до 4, не выходить на улицу, это нужно делать. Находиться в прохладных помещениях, либо где есть кондиционер, но тоже с кондиционером нужно быть аккуратным. Эссе көндә табиблар күбрәк су эчәргә киңәш итә, шулай урамга чыкканда баш киемнәрен кияргә онытмаска кирәк ди. Мы сюда и пришли от жары спасаться. Вот детям нравится здесь так, как морской воздух.
Поэтому хорошо, что вот такие, мало мест таких хороших. Вода и лед, и шляпа, и в тени посидеть. Не очень, да, хорошо на солнышке. Сердечником. Кызынган очракта күбрәк иртәнге якларны сайларга кирәк. Шулай ук көннең икенче яртысында сәгать 4ләрдән соң кояш нурлары актив түгел. Эссе һава атна азагына кадәр дәвам итәчәк. Ә инде җомгадан температура төшә башлаячак дип фаразлый синоптиклар. Лилия Хәбибҗанова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Эдуард Николаевич җитәкчелегендәге КАМАЗ мастер командасы экипажы гомуми зачетта лидер булды. Ефәк юлы ралли рейдының 5-нче этабы нәтиҗәләре әнә шундый. Бу хакта алдагы материалда сөйләрбез. Грознойдагы Бучура маршруты Ефәк юлы ралли рейдында катнашучыларның нервлары һәм йөк машиналарының ныклыгына җитди сынау булды. Махсус участокта юллар бик начар, анда машинаны куып булмый. Йөк зачетында бу кыенлыкларны тик Зәңгәр Армада гына җиңелрәк инде. КАМАЗ мастер экипажларының уртача тизлеге сәгатенә 70 километрны тәшкил итте. Мы стартовали в обратную сторону, на вчерашнем участке. Вначале были следы. Нужно было следить за курсами обязательно, за развилками. Была та же самая бугристая дорога, было сложно ехать, и в том числе из-за жары, потому что очень жарко в кабине до плюс 50, до 60 температура достигает. Кыенлыклар югары температура белән генә бәйле түгел иде. Ефәк юлында катнашучыларга табигый каршылыклар белән дә көрәшергә туры килде. На одной яме глубокой почувствовали, что удар был сильный. И получилось так, что мы оборвали амортизатор задний, что за собой потянуло следующие последствия. Мы потеряли тормоза, подзастряли, пришлось остановиться, выехать, открутить остатки, которые уже начали повреждения, там тормозные шланги начали обрывать. Ефәк юлы ралли рейдының 5-нче этабы нәтиҗәләре буенча Эдуард Николаев экипажы иң яхшы нәтиҗә күрсәтте. 2нче урында Андрей Каргинов урнашкан. Өчлекне Дмитрий Сотников йомгаклый. Лилия Гатина, Эльмира Гайнуддинова, яңалыклар. Бүгенге шулар иде. Мин Алина Валиева, сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Приглашаем на прием к врачу-офтальмологу из Чебоксарской клиники по всем заболеваниям глаз. Запись по телефону 32 27 22. Реабилитация после инсульта и ЧМТ. Восстановление глотания, запуск речи. Аппаратно-вибрационная нейростимуляция. Транслингвальная нейростимуляция при детских церебральных патологиях.